Мына мен шушы 7 ел ішінде Рәшит Вахапов қанаты астына кіреме бик бәхетле һәм Рифат Ахметовичка да бик зур рәхмәт итәсем килә, анда эшләүчеләргә. Менә шушы 7 ел ішінде күпме генә проект булмады, күпме концертлар, чит илләргә бардык, төрле җирләргә бардык. Мин аларның барысын да күрдем, өйрәндем. Аякка Рифат Ахметович бастырды дип әйтсәм, ялгыш булмас. Чөнки бик авыр. Инде бик зур уйлануда, чөнки миңа Рифат Ахметович әйтсәләр булсын. Чөнки Рифат Ахметович миңа тәкъдим ясады. Бу сорауга әлегә